Казанның Чапаев урамы йорты ишек алдында күптән былай күңелле булганы юк иде. Әти-әниләр балконнардан оптырап күзәтә, балалар урамда моңа кадәр күрмәгән, ишетмәгән уеннар уйный. Камал театр артистлары белән бергә. Мәсәлән, хәзерге минутларда карга карлыгач дип аталган татар халык уенын уйныйлар. Балалар ике командага бүленә, берсе карлыгачлар, икенчесе каргалар. Алып баручы нәрсә әйтүгә карап, балалар бер-берсен күп тота башлыйлар. Каргалар дисә, каргалар карлыгачларны, карлыгач дисә, карлыгачлар каргаларны. Әбу Вишневский урамы ишек алды Кореев театр артистлары капка уенын уйната. Ә менә күпләргә таныш Койнар бәрәңге. Нет, совершенно не ожидал. Мне очень понравилось. Мне очень нравится. Больше всех мне понравились кошки и мышки. А что лучше, играть в компьютер или вот такие игры? Ну, лучше в такие игры, конечно. Балалар да мөкибән, артистлар да уен фестка әзерләнергә дә туры килмәгән. Мин авыл баласы, шуңа күрә кеше-кешедән бу уен миңа мәгълүм. Дөресен әйткәндә, бу уенны үзебездә уйныйдык кичкенә вакытларда. Республиканың 1000 ишек алдында шулай уйнаячаклар. Август ахырына кадәр аңа барлык дәүләт театрлары кушылачак. Максатлары онытылган милли уеннарыбызны кайтару, балаларны аралаштыру. Дулкынлану хисләре кичердем. Шәхсән үзем, чөнки балалар ничек кабул итәрләр дип шушы уеннарны. Әмма дә ләкин Аллага шөкер дип әйтәсем килә, балалар бик актив катнаштылар. Уен фест конкурс хэштегы белән Инстаграмда инде йөзләгән видео элгәннәр. Менә бу ада Гөлбану Нардуганны уйныйлар. Лениногорскида Түбәтәйне. Түбәтәйем укалы, менә кемдә туктады. Ә Сарманда балалар ал кирәк, гөл кирәк уенын искә төшерә. 90 һәркемгә таныш һәм мавыктыргыч уеннар, исемнәрен генә белмәгәнбез икән. Так замечательно. Вообще. Старые игры добрые. Безне ваква урамнан игә кертсәләр, хәзерге балаларны идән куып чыгарып булмый. Тик менә татар телендә аралашу җитеп бетмәде диләр. Уен фест дигәндә, безнең иң беренче сүз уен татар телендә дигән сүз инде улаймы? Менә шу татар халык уеннарын татар шалпарсыннар иде. Бу әле беренче карлыгач кына ди оештыручылар. Беренчедән беренчел максат балаларны урамнарга чыгару, икенчедән уеннар төрле халыкларныкы. Уен фест мәдәният министры идеясе. Министр үзе bütün директорларны җыеп сорау бирде. Балаларыгыз белән шушындый халык уеннары уйнаганыгыз бармы дип сорады. Әлбәттә уңай җавап ишетелмәде, шуңа күрә Ират Хафисянны үзе шушы уен проектын башлап җибәргә һәм балаларга шушындый уеннарны күрсәтергә тәкъдим итте. Яулык салыш кишер кәбестә, бөтен халык уеннары нигезендә бер-береңне узышу, чабышу, җиңелгәннәргә җәза бирү, кемдер җырлый. Кемдер уен коралында уйный. Йөзек салыш, үбешү уены кебекләре мәсәлән, бу уеннар бер кая да югалмаган, алар җыентыкларда традицион мәдәниятне үстерү сайтларында сакланган, теләсәң табып була. Нинди генә яшьтә булмасын, bütün уйнаучылар менә уйнаганда бала кебек уйный башлыйлар, төр-төшәләр, өтешәләр, кычкырышалар. Уен ул шундый кызыклы процесс. Монда bütün кеше үзенең ничә яшьтә икәнен оныта. Яшьләр белән ул традицияны да алдагы көннәрдә икенче буынга да тапшырырга кирәк дип уйлыйм мин. Балалар гына түгел, олылар да яратып уйнаган уеннарын кайбер туйларда да кулланалар, идеясын шаттылар, шуңа дәвамлы булыр дигән өмет бар. Хәзер көз җиткәндә уеннар йортларга күчәр, әмма киләсе язда уен фестның 3нче конкурс өлешен башлап җибәргә исәплиләр. Анда республиканың барлык ишек аллары үзләре уен фест оештырып, иң мавыктыргыч һәм иң креатив команда исеме өчен ярашачак. Айгөл Бәдретдинова, Ренат Сафин, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.